Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Урта Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 75 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Хаметов Якуб Закир улы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны тормыш иптәше Тайба Сабировна, Саратовтан бала оныклары кодагысы Нурия Равиловна котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан, иң батыр, гадел, йомшак күңелле, иң әйбәт булган әтиебез, сөекле тормыш иптәшем, кадерле кодам. Сине матур туган көнең белән котлап, ихластан саулык һәм бу авыр тормышта бар киртәләрне дә җиңә алырлык көч телибез. Сөекле кешебезне авылда белмәгән кешеләр һич юктыр. Хак Тәгалә кушкан юлдан үтеп, тыйганнан тыелып, изге динебезне куәтләп, матур, гыйбадәтле гомер кичерүче шын авыл карты ул. Һәр вакыт ышанычлы гаиләң нык таянычың булсын иде, кадерлебез. Куйган бар максатларыңны да бер киртәсез, җиңеллек белән ирешергә насыплар кылсын сиңа дип телибез. Әти, бары 3 хәреф, әмма күпме җылылык һәм наз бу сүздә. Без үз фәрештәбезне никадәр яратып, хөрмәт иткәнне бер үлчәүләрдә дә санап бетерә алмаган булыр идегез. Әти безнең уртача кырыс, таләпчән, ләкин шул ук вакытта гадел дә була алды. Әти дигәч, безнең каршыбызга ышанычлы, нык холыклы, мәрхәмәтле кеше килеп баса. Әти безнең өчен гомер буе үрнәк өлгесе булды. Без, газизыбыз, гомере буе сине гаиләдә иң мөһим кеше итеп санадык та санарбыз да. Кадерледән иң кадерле, мәрхәмәтлеләрдән иң мәрхәмәтле безнең әтиебез. Иң изге, иң саф, йомшак күңелле кешебез. Безнең җирдәге кояшыбыз син. Син үзеңнең җылы, ягымлы нурларың белән гаиләне җылытып яшисең. Кадерле әтиебез, син безне үстердең, укыттың, белем алырга бөтен кешеңне, тырышлыгыңны куйдың. Бөтен яхшылыкларыңны әтеп бетергесез. Бер ши ярдәм итеп торасың. Әти, 75 яшь тулы көнең белән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, озын гомер, күңел тынычлыгы, шатлыкта, бәхеттә яшәвеңне телибез. Бүген әти синең туган көнең, бүген синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп алчы чын күңелдән якты хисләремнең бәйләмен. Котлы булсын әти туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер-хөрмәтләргә, бәхет, шатлыкларга күмелсен. Һәр чак шулай мәрхәмәтле булсын, изгелектә булсын күңелең, дусларыңның җан җылысын тоеп, үтсен әти синең һәр көнең. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, ак нурларга яшә кыенып. Син ышаныч, терәк безгә әти, без яшибез сиңа сыенып. Хөрмәтле Якуб Закирович, олы юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Құтлы булсын, туған көнің тантанаң. Бұ дүнияда син барлыққа, ғырурланам, шатланам. Тілим әти, тілим мұл тұрмышта, ұзын ұзақ яшәрге. Яса иде ғымырым бұйы, әдім деп дәшәрге. Тілим әти, uzak yaşarga yazsaydı ömrüm boyu edim dip deşerge. Aytkan çakta karşılıyısın, kayttın mı balam deyip, etilerce irkelisin, arkalarından süyüp. Uzak yaşarga yazsaydı ömrüm boyu elim dip deşerge. Dilim eti, dilim ulturmuşta, uzun uzak yaşarga yazsaydı ömrüm boyu elim dip deşerge.
günümde seni sağına көңіл туған yurtımızға қайтып seni көріп бір ғұмыр